Сәлем дуслар, хәзер бар дөньяның игътибары Рио шәһәрендә узган җәйге олимпиадага юнәлгән. Без дә актуаль темалардан читтә калмыйча, бүген спорт темасына кагылып китәргә булдык. Спортка, сәламәт яшәү рәвешенә мәхәббәт нәрсәдән башлана? Әлбәттә, физкультура укытучысыннан. Шуңа күрә без бүген көчле унлыклы билгеләп кенә түгел, резидентларыбызның спорт белән мөнәсәбәтләрен ачыкларбыз һәм яраткан физкультура укытучысы белән дә танышып китәрбез. Сезнең белән бүген комментатор ролендә мин Айрат Ильясов һәм мин топ-клип олимпиадасын ачык дип игълан итәм. Топ-клип олимпиадасының спортсменнары. Хит парадыбызның резидентларын бүген шулай дип атарбыз да. Бөтен дөнья күләмдә танылган шын спортсменнардан бер дә ким түгел. Бездә дә спортның һәр төрендәге кебек җиңүчеләр һәм җиңелүчеләр бар. Риода узган олимпиада белән чагыштырганда, топ-клип олимпиадасы бәлки күпкә гаделлерәктер дә әле. Чөнки монда сез, хөрмәтле тамашачылар, үзегез сайлыйсыз. Кемне сез җиңүчеләр пьедесталына алып мендегез икәнен соңрак белербез, әлегә кем бүген бәйгебездән төшеп кала икәнен ачыклар вакыт җитте. Безнең бәйгебездә ир-яңа резидент аяк баса. Төгәләргә басалар. Алар топ-клип тапшырын күзәтеп барган тамашачыларга инде таныш. Таный алырсыз микән? Беренчедән алар икәү, икенчедән гармон һәм баян осталары, өченчедән алар игезәкләр. Кем танымады, ачыклык кертәм. Атнаның премьерасы Айдар һәм Алмаз Юнысовлар. Саклаймын йөрәгем түрендә, өзелеп яратуны, янып көюемне, сизмисең син һаман үзеңдә. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серем. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серем. Көннәрем көн түгел, төннәрем төн түгел, тынычлыкны минем урладың. Хисләрем буталды, вакытлар тукталды, яуладың йөрәкне, яуладың. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серем. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серем. Очрашу көтәргә, газапка түзәргә, билгесез шул күпме калганың. Син мине күрмисең, тик шуны белмисең, никадәр йөрәкнең янганын. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серем. Яуладың, яуладың, син минем күңелдә. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серем. Син минем күңелдә
иштерем. Киләсе резидентыбыз Илвина бер укытучының да исемен хәтерләми. Алар шул кадәр еш алышына иде ди ул, ләкин әлеге факт ул спорт белән шөгыльләнми дигән сүз түгел. Җырчы сәламәт яшәү рәвешен алып бара. Еш кына фитнес залларга йөри, гомумән үзен формада тотарга тырыша. Аннан тыш чаңгы шуарга һәм волейбол уйнарга биктәген ярата. Эльвинаның бу янымда җыры күңелегезгә хуш килсә, 13-20 номерына топ клип 171 коды белән SMS хәбәр юлларга онытмагыз. Şaştırdı kızlar, esir etti kızlar. Tiksin diye dipti yüreğim. Sen bit ortama, sen bit yortu canım. Tayıp yaşım hazır kireğim. Bul yanımdağına, bul yakındağına. Koy yanımda şeyler jılısın. Bul yanımdağına, bul yakında. Bulagımda sen bit olasın. Senin bilen birga aylenaman kulga. Birga tatiq suyuk damlari. Senin quchog'ingda, senin ushog'ingda. Sendaykan turmush yamlari. Bu yanımdağına, bu yakındağına. Koy yanımda şeyler jılısın. Bu yanımdağına, bu yakında. Bulagımda sen bit olasın. Salkında yüzsem, жылы söz işitsem. Sözlerinden erim yoğalam. Ömür yaratsam da, sen deyip can atsam da. Men özümni suyup tuyalmam. Bu yanımdağına, bu yakındağına. Koy yanımda şeyler jılısın.
Физкультура укытышым яхшы иде, ә физкультура дәресләрен мин кыш көне кулайрак күрә идем. Чөнки бик рәхәтләнеп чаңгыда йөри идем, дип искә ала хәзерге моментта эксклюзив фитнес белән шөгыльләнүче Айсылу Тақиянузова. Әлеге фитнестан җырчы бик тәгын канәгать, тиз арада формага килергә ярдәм итте ул аңа. Кызлар, язып куегыз, әлеге фитнесның исеме декрет ялы дип атала. Монда бернинди физкультура укытучысы да, тренер да кирәкми. Гомерләрдә бик тиз үтә икән. Әйтерсең дә елга агышы. Төрле чаклары булган тормышларда, төрле чаклары булган тормышларда. Шатлыклары булган сагышы. Үтә икән, үтә гомер көйләп. Берниләр дә түгел мәңгелек. Сиңа гына булган сөюләрем генә мәңгелек. Булсын иде тормыш мәшәкате, тик үпкәләр калсын үпкәнедә. Сөйгәнеңне һаман күрәм әле. Синең генә, синең
Винарис ил егетнең исә Олимпиадага турыдан-туры катнашы бар. Аптырадыгызмы? Эш шунда ки, җырчының апасы Венера Чернышова биатлон буенча дөнья чемпионы. Шулай ук физкультура укытучысы Таисия Михайловна да бүгенгедәй хәтерли ул. Чөнки нәкъ менә әлеге укытучы бәләкәй Винарисның җырлавын бик тәгел яраткан. Ниндидер бәйрәмнәр булган очракта һәрчак аны дәресләрдән сорап алып, җырларга җибәргән. Таисия Михайловна, әгәр дә сез безне карыйсыз икән, белегез, Винарис бүген клипы белән иң шәп клиплар хит парадында катнашуына сезгә бурычлы. Yaradan deyip eytü bilen Eli məhəbədi bulmay Məhəbətum xıyanətgə Hiç qaşanda yol qoymay Məhəbətum hər kimi gələn Kiləyikən uzunşən Yaşlıqdə də Qartlıqda da Bulayken uzunşən Məhəbətum hər kimi gələn Kiləyikən uzunşən Yaşlıqdə də Qartlıqda da Bulayken uzunşən Məhəbətum qışda tügül Onu tutup alırgan Şiyə tügül Ulum məhəbət Ezip alıp tatırgan Məhəbətum hər kimi gələn Kiləyikən uzunşən Yaşlıqdə də Qartlıqda da Bulayken uzunşən Məhəbətum hər kimi gələn Kiləyikən uzunşən Yaşlıqdə də Qartlıqda da Bulayken uzunşən Məhəbbət kənəu Bir qayşanda unutulmay Salqın sular Sibib kənən Onu sundırıb bulmay Məhəbbət ul hər kimi gələn Kiləyikən uzunşən Yaşlıqdə də Qartlıqda da Bulayken uzunşən Məhəbbət ol hər kimi gələn Kiləyikən uzunşən Yaşlıqdə də Qartlıqda da Bulayken uzunşən Yaşlıqdə də Qartlıqda da Bulayken uzunşən Məhəbbət ol hər kimi gələn Kiləyikən uzunşən Yaşlıqdə də Qartlıqda da Bulayken uzunşən Yaşlıqdə də Qartlıqda da Bulayken uzunşən Bulayken uzunşən Bulayken uzunşən
Лилия Хайруллина мәктәп елларында физкультура дәресен бик яратса, институт чорында бу мәхәббәт аның сүрелгән. Җырчының иң яратмаган спорт төре ул чаңгы шу. Спорт белән бик дус булмаса да, Лилия үзен яхшы формада тота. Моның сире җырчы үз заманында цирк секциясына йөргән. Шоу-биз тапшыруның бер чыгарылышында Лилия үзенең кыршаулар әйләндерү һәм жонглирование осталыгын күрсәткән иде. Күрмәгән булсагыз, бу чыгарылышны TMTV каналының официаль сайтында карый аласыз. Шул арада 1320 номерына топ-клип 170 коды белән SMS хәбәр юллый аласыз. Artlarımdan yerip Duydurdun sen Sen bitmiyor düşman Şikeli Yok gerekmiş çıkma Yollarıma Yarattığın senin İkili Uçraşılar gerek Dibeytesin Konasa da tiren yaralar Nişikine uzun Dilesem de Yakın bulmaz bizning oralar Uçraşular gerek Uçraşular gerek Uçraşular gerek Uçraşular gerek Dibeytesin Konasa da tiren yaralar Nişikine uzun Dilesem de Yakın bulmaz bizning oralar Uçraşular gerek Uçraşular gerek Uçraşular gerek Uçraşular gerek Dibeytesin Konasa da tiren yaralar Uçraşular gerek Dibeytesin Konasa da tiren yaralar Nişikine uzun Dilesem de Yakın bulmaz bizning oralar Uçraşular gerek Uçraşular gerek Uçraşular gerek Uçraşular gerek Uçraşular gerek Uçraşular gerek Дилия Әхмәтшіні мәктәптә укыганда бик күп физкультура укытучылары алышынган. Иң кызыгы җырчы кыз аларның һәрберсен хәтерли икән. Башлангыч сыйныфларда бөтен кызлар Илдар Рашидович исемле укытучыга гашыйк булып йөргәннәр. Мөгаен Дилия да шулар арасында булгандыр. Икенче укытучы Людмила Александровна йөгерүне калган физик күнегүләрдән өстен күргән, укучыларны гел йөгертә торган булган. Шуңа күрә Дилия төрле ярышларда беренче килгән. Иң истә калган укытучы Вениамин Вениаминович. Без аны яратып кына Витамин Витаминович дип
җитә идек дип искә төшерде Дилия. Шын сөю җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына 172 коды белән SMS хәбәр җибәрегез. Tatlı hisler bizediler günlerimni. Sen kabızdın köpten söngen şemlerini. Biz birge мәңгегә син һәм мин янып көю, җаным дию, бу безнең көткән шын сөю. Юлыбыз бер булыр дие Sokmaktan ekran birge atladık. Biz birge мәңгегә син һәм мин янып көю, җаным дию. Әміне Вадим Захаров күн сайын мәктәпкә 5 километр йөреп укуны үзе дә менә дигән физкультура дип саный. Балачакта Вадим өчен физкультура дәресе футбол сүзенең синонимы буларак кабул ителгән. Ә шул футболны туйганчы уйнатмый, ниндидер күнегүләр ясарга өйрәткән физкультура укытучысы Андрей Николаевичны ул хәзер дә яхшы хәтерли. Абонент временно недоступен. Перезвоните позже. Үтәлмичә калды вәгъдәләрем, кайталмадым
әнекей бұйылы. Сағыныплар сәғәтләріне санап, көткәнсіңдер ғазиз улыңны. Көттірмәсәк кейді әнкәйләрні, әрнімәсін әлі жанлары. Қайты қайды, қайтып сүйіндірік, бәхітләрге бұлар савабы. Deyip uylap koygansındır, jiller qağılsa da tərəzgə. Algansındır ənkəy şeylərini, qaynarlatıp nişə mərtəbə. Küttürməsək idi ənkəylərini, ərniməsin əli canları. Qaytı qaydə Qaytıb suyundurik, bəxtlərgə bular savabı. Qaytsaq idi, qaytqalasaq idi, balalarını alıp jıyılıp. Bir qaydada бүтән табılmasın, ənkəy yanındağı jılılıp. Küttürməsək idi ənkəylərini, ərniməsin əli canları. Qaytı qayda, qaytıp suyundurik, bəxtlərgə bular savabı. Küttürməsək idi ənkəylərini, ərniməsin əli canları. Qaytı qayda, qaytıp suyundurik, bəxtlərgə bular savabı. Qaytı qayda, qaytıp suyundurik, bəxtlərgə bular savabı. Bəxtlərgə bular savabı. Рамил Закиров физкультура дәрисләренең соңгы 10 минутын гына яраткан. Чөнки нәкъ менә 10 минут калгач укытучы Камил Тимергалиевич футбол уйнарга рөхсәт иткән. Җырчы спортны бик ярата һәм спорт белән шөгыльләнә. Аның дәртле җыры өчен тавыш биргә теләсәгез, 20 номерына топ клип дип башлап 167 коды белән SMS хәбәр юллагыз. Җиңүчеләр пьедесталында 3нче урынны яулаган клипны экраннарыгызда каршы алыгыз. Безнең күрше авылда гармун үзгән чагында, уйнап көлеп шаулап биек шулай булсын тагында. Biz idek, biz 12 kız idek, sinde yigitler yanında biz şayan yıldız idek. Dərd var idi, kиң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Дәрд бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Төшик шишмә буена бергә кичке уенга, күмелсен шишмә буе дәртле җырларга моңга. Әйдә минем каршыма чак, син парлап биргә, риза таңа канчы шулай шаярырга көлергә. Biz idek,
biz şayan yıldız idik. Dert var idi keng uramlar tor idi O't kebik yigitlarga shiber qizlar bor idi Dert var idi keng uramlar tor idi O't kebik yigitlarga shiber qizlar bor idi Dert var idi keng uramlar tor idi O't kebik yigitlarga shiber qizlar bor idi Dert var idi keng uramlar tor idi O't kebik yigitlarga shiber qizlar bor idi Biz mung tula ko'ngilimiz Jırlar biyuga usta yigitlar ham qizlar biz O'ynab tursin garmonlar og'ilsin dardli minglar Shodlik nurina ko'milib otsinlar olsu tonglar Biz idik, biz 12 kız idik. Sinde yigitler yanında biz şayan yıldız idik. Uramlar tor idi O't kebik yigitlarga shiber qizlar bor idi Dert var idi keng uramlar tor idi O't kebik yigitlarga shiber qizlar bor idi Fizkultura o'qituvchisi Periklichka vaqtida Trapeznikov familiyasini aytgach, turkumdoshlari bir tovush bilan "Jarlay" deb javob qaytarganlar. Qolganlar fizik ko'nuglar yasab tir tukkanda Ruslan jirlagan. Shunga ko'ra fizkultura o'qituvchilari yaratmagan uni. Ham zachotlar vaqtida normativlarin jonin olib o'tatganlar. Hozir esa jirshi o'zini ashu saqlovchi fizkultura o'qituvchilaridan qutulib, rahatlanib basseyn ham fitness xayri. Ham albatta Rioda borgan Olimpiadada qatnashuvchi Rossiya komandasi uchun jonata. Onun klibi bugun 2-chi o'rinda kumush medal bilan bo'laklibbiz ham olqishlar bilan ekranlarda qarshi olamiz. Shu mening g'umrimda hatırlaysanmi sen biz bergan va'dalarni o'tkargan mezgillarni tag'in ko'pmi dinlar o'tarlar yog'azam sensiz barvaq dunyo yo'g'otashaq yaman unutam muhabbatni o'tda muhabbat Obatlanmaz hisni unutarman men jonim yo'g'otdi meni jonim Tanar do'qonimda bo'tam sen tugalsang Ikkinchini izlov eng muhim ish hozir unutam muhabbatni Bizning tarixi yo'qqa
Tapqar kurashamiz bugun jonim Yaratdim deb aytma menga Ashonmaymen bir so'zingga O'tdi mahabbat, o'tdi mahabbat, o'tdi mahabbat Bilasizmi jonim kerakli menga mahabbat Sening mahabbating benim yurakda terak izlar bo'lib yonar Xiyonating, sening xiyonating Bilasizmi jonim kerakli menga mahabbat Sening mahabbating benim yurakda terak izlar bo'lib yonar Xiyonating, sening xiyonating o'tdi mahabbat Әсхат Дөбіршатыр ауылда урта мәктәптә укыган һәм 3-нче сыйныфтан көрәшкә йөри башлаган. Атказанган исемен йөрткән Араев Гелач исемле әфәнде Әсхатның тренеры булган. Аның ярдәме белән мин инде 7-нче сыйныфта СССР укучылары Спартакиадасында чемпион исеменә лаек булдым. Аның этәргешеннән тормышымны спорт белән бәйләдем. Үз урынымны таптым дип сөйләде безгә Әсхат. Аның җыр өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына топ клип дип башлап 173 коды белән SMS хәбәр юллагыз. Ул бүген топ клип олимпиадасының җиңүчесе, алтын медаль иясе. Алкышлар гимнына күмәбез һәм экраннарыбызда каршы алабыз. Jayda keldi baxit, yarı tapdım Bir ko'ruvda seni men yaratdim Oyday nurli yuzlar, yangi yulduz ko'zlar Turmushligim oldin Turma to'yib ko'ring, shoshqin hising Suyib qora yurak, yorsib tepsin Yarat meni nazla, bo'lsa da bir o'zga Bori istak olsin Ayağımla жылы yak jile Sizdirmişe deyip bitke irkeli bizne Dulkın koga yarga Tünge tınlıkta Palma kumluk dingiz tigu şan biz kışmakta Cennette Unutma Sinde min Şuşu jirde Jayda keldi baxit, yarı tapdım Bir ko'ruvda seni men yaratdim Oyday nurli yuzlar, yangi yulduz ko'zlar Tunishligim oldin Turma to'yib ko'ring, shoshqin hising Suyib qora yurak, yorsib tepsin Yarat meni nazla, bo'lsa da bir o'zga Bori istak olsin Cennette
җирдә. Җәйдә килде бәхет, яры таптым. Бер күрүдә сине мин яраттым. Айдай нурлы йөзләр, яңа йолдыз күзләр, тынычлыгым алдың. Durma duyup göreyim şaşkın hissin. Süyüp para yürek yarsıp dipsin. Yarat meni nazla olsa da bir ozga. Var istek olsun. Jayda kildi bäxit. Шулай итеп, безнең 1 сәгать олимпиадабыз ахырына җитте. Без хушлашмыйбыз. Без бары тик киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз. Ә киләсе очрашу 18 августта кичке сәгать 7-дә булыр. Форсаттан файдаланып, барлык резидентларыбызның исеменнән физкультура укытучыларын, тренерларны ягыллашып килүче профессиональ бәйрәм белән котлыйм. Һәм әлеге вакытта Рио шәһәрендә илебезнең исемен яклаган спортсменнарга уңышлар телим. Сезнең белән булдым мин, Айрат Ильясов. Пока. Siz to'yga hazırlanasizmi? Make-up Atelier Vizaj һәм стиль студиясе тәкъдим итә. 3 ай буена безнең профессиональ визажист стилистлар сезне иң мөһим тантанага әзерләргә ярдәм итәчәк. Макияж, прическа, маникюр, педикюр, шугаринг, солярий һәм башкалар. Сез иң матур кәләш булачаксыз. Бүген сезнең өчен онытылмаслык булсын. Телефоны 226 02 70.